Иртәнге кунак. Меңзәлә Яхинаның ашыкмасы янем йыры Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академиясында куелган премьера спектакль исендә яңгырай. Уны ишетергә теләһәгез, рәхим итегез, инде актерларны күрергә теләһәгез, шулай ук рәхәтләнеп премьерага барып кайтыгыз. Вербатим һүзенә аңлатма биргә. Көлмәгез. Өйрәнербез әле. Вербатим һүзенә аңлатма биргә һәм үзләренең премьера спектакленә сакырырга дип бүген безгә Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт драма театрыннан кунак килде. Әйе, Башкортстанның атказанган артисты, Юлдаш радио рекламаларын Яңгыратасы, заставкаларын. Әйе, укыусы төп тавыш. Руслан Хайсаров бүген бездә кунакта. Кыскаһы хәерле иртә, Руслан. Хәерле иртә, һаумыгыз. Йонсыганың йөзеңә сыккан. Сәстәрем уйнап торган тыңгыз. Без әле бuna 5 минут эсендә генә вербатим дигән һүз белән күпме мәшәкать кисердек. Уларга күпме һүз Әйе, күпме ятарга. Шул ошо һүзне дөрес батым яһап әйтеп һәм ул нимә аңлата шунда әйтеп үтәле. Вербатим ул жанр дип әйтәм инде. Юнәлеш, әйе, бuna безнең республикала ул бuna әле үсеп кенә килә. Башкалалар, Мәскәүдә яки теге Санкт-Петербургта ул күптән ул үскән һәм вербатим спектакльдәре бик уңышлы бара. Менә без инде Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театры менә беренчегә бу ошо жанрга тветейк тотындык, игътибар иттек, әйе. Һәм безнең республикала ул жанр менән бер генә кеше ул кызыксына, ул белә ул жанрны нисек куярга, чөнки ул Мәскәүгә барып укыган, ул да булса безнең спектакльләрнең режиссеры, ул Харисова Рима Талгат кызы. Әйткәндә ул безнең укытучысы, Өфө дәүләт сәнгать академиясының укытучысы, доцент һәм әлеге менә спектакльләрдә менә студентлар менә барып карагагыз, Өфө дәүләт сәнгать академиясының теге залында инде. Онда ла студентлар вербатим жанрында үзенең диплом спектакльләрен уйнай. Һәм без инде менә безнең төп режиссер Айрат Ахтам улы Абушахманов шул Рима Талгат кызына мөрәҗәгать итеп, әгәр безнең театрда ла шулайрак бер спектакль куяйык әле дип, һәм Рима Талгат кызы шулай итеп ризалашты ла, һәм менә яй айдарында, август айдарында без Елайыр районына сыгып киттек. Ална 10 көнгә безнең менән бергә Сәүрә апай Сурина барды. Ул безне менә кулыбыздан тотып, итәкләп, һәрбер өйгә киретеп, шулай итеп таныштырып йөрүне. Һәм без ана шунда Ална 10 көндә йыйган халыктың фикерен әлбәттә уларга әйтеп, менә диктофонда кабызып куеп, улар менән шулай итеп 6-10 сәгать әңгәмәләшеп, һөйләшеп, ана шуннан зур материал килеп сыкты. Без уны теге черновой прогон дигәндә әйтәм икән руса. Без 2 сәгатьлек материал булды. 2 сәгать буе без ана шул бөтә материалыбызны укыдык. Ана шул 2 сәгатьтән без 4 сәгатькә калдырдык. Әйткәндәй, менә бүген була премьера ул 7 буын хаклаусылар, ул бына авылда Янсура Елайыр районында яшәгән халыктың төп фикерләре, иртәгә инде 7 буын яшьтәр дигән. Унаһы инде бына безнең Өфө калаһында яшәгән яшьтәрдә теге урам буенда тотып, теге улар менән әңгәмәләшеп, теге Самаур Ритаем яки бына Салават Юлаев мәйдан эргәһендә уларны тотып, улар белән һөйләшеп, улар үз фикерләрен yetkirdiler һәм без ана шуларны яздырып, уларның рөхсәте белән генә һәм уларның үзләрен, телмәрен шайтып нигә спектакльгә сыгардык, киреттек. Тагыла әйтеп үтәйем. Вербатим ул бына безгә спектакльгә килгән тамашасы, ул спектакльдә караһа, уның эсендә барыбер бер ни уянасак теге. Нимә булды ул бул дигән? Әйе, нимә булды ул? Бу минем фикерем. Сәхнә теле лә юк, актерларның үз һөйләгән һүзе лә юк, русса, башкортса һөйләйдер. Әйе, дөрес. Һәм ана шуны әйтеп килә, шул килгән тамашасы белһен. Без ул фикерләрне язманык. Ул фикерләрне, һүзләрне драматург та язманы. Уны хатта безнең баш режиссер Айрат Ахтам улы Абушахманов та язманы, театрның администрациялары язманы. Ул
халыктың фикере. Әйесенки вербатим тормыштагы реаль кешеләр менән әңгәмәләшүдә спектакльгә әверелдерү була. Әйе. Тагы ла ниндирәк сюрприздар булыр, уныһын сакына һуңгарак белербез. Руслан Хайсаровка һораударыгыз булһа, рәхим итегез безнең WhatsAppка 2937 167 54 66 әлегә реклама. Реклама. 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Галерея меха күргәзмәһе ВДНХ-ла. 70%-ка иткән ташламалар. Шәшке тондардың яңа коллекцияһы. ВДНХ Дом. Беренче кат. Асан китаптар ул мөхәббәт кебек. Һәр вакыт кадерле һәм гомерлеккә. Китапты һөю менән бүләк итегез. Планета книга магазины. Башкортстанның һәр калаһында. Өй алганда алдап куймаһындар тиһигезме? Яңа йортта фатир хайлаганда Игибаева Сажидәгә мөрәҗәгать итегез. Ышаныслы төзүчеләр, хактар, касан тапшырылуы, акциялар турында тикшерелгән мәгълүматлар бер урында. Алдынгы төзүчеләр һәм банкларның рәсми партнеры. Хайлап баш ватмагыз, тизрәк шылтыратыгыз. 2917 791 3344. Социаль селтәрләрдә Сажидә Игибаева хэштегы буенча эзләгез. Реклама хезмәтенең телефоны 262 02 02. Иртәнге кунак. Башкортостандың атказанган артисты Руслан Хайсаров бүген бездә кунакта һәм ул вербатим спектакль турында һөйләй. Бүген Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театрының бәләкәй сәхнәһендә үзенчәлекле жанрлы премьера. Рәхим итегез, кызыксындырһа, барып карагыз. Кызыксындырһа, һораудар бирегез. Ихлас җавап бирергә әзербез. Демәк, был спектакль ике өлештән тора. Әйе, ике өлештән тора. Бына бүген без 7 буын хаклаусылар, ул бына Янсура районында еган, Елайыр районында еган халыктың уй фикерләре. Иртәгә инде 7 буын яшьтәр, ул бына Өфе калаһында яшәп йөргән яшьтәрдә урам буенда тотып, улар менән теге кафе яки шул эскәмия буенда утырып һөйләшкән, парктарда һөйләшкән фикерләр. Шулай да фикерләр төрлелеге аерылалар. Хаклаусылар улар ни тиһәңдә өлкәннәр, күбрәк совет осырын хагынып һөйләнделәрме? Ниндирәк фикерләр әйттеләр? Фикерләр күп. Өлкәннәр совет усырын теге Яхшырак гына димәдерме? Юк, ундай фикерләр яңгырамай. Но уларның фикерләре менә уларның фикерләрендә дә дөрестлек бар. Менә бер кисә генә безнең Яшьләрдекенән аерыла. Нык аерыла һәм менә кисә генә прогон үткәрдек, каранык, ниттек, һәр теге тупланык, едик инде спектакльдә. Генераль прогонда һәм уларның фикерләре тос дип әйтәм икән улар. Тәҗрибәле куя инде. Әйе. Прямо итле дип әйтәм икән. Итүрелгән. Әйе. Яшьләрдеке еңелрәктер. Яшьләрдеке юк, улардыкы ла бар. Улардыкы икенчеләрәк дип әйтәм икән. Улар өлкән буын уйламайдар. Әйе. Ул әйтеп фикерләмәйдер. Саккына икенчеләр, чөнки заманала икенче. Улар икенче заманла үтә. Безне икенче заманла үтә. Шуңа улар менә перспектива дигән нәмә икенче нидә тора инде. Планда, әйе. Халык нимә каранык ул дигән тойгы менән китертеп әйттегез, тагы нинди фикер белән кайтырга тиешең ул? Ни өчен килеп карарга кирәк ул спектакльдә? Иң мөһиме тамашасы, килгән тамашасы белергә тиеш, буны менә кабатлайм, буны драматург язманы, буны халык үзе әйткән һәм безнең ул мөһим эшебез ул менә безнең тыңлаган донорларны дип әйтәм, уларның менә тембрына килтереп, уларның менә әйткән сүзләреннән һуң пауза тотканын, ана шуны тотып, ниндәй үзенчәлекле теге характеристика авызында бар, шуны эшләп, ана шуны кешегә yetkерү. Һәм без был спектакльдә артистлар, без был спектакльдә без проводниктар гына. Менә безгә әйттеләр, без үткәрәбез дә и барып иткәрәбез кешегә тамашасыга. Гадәти спектакльдә төп рольдә шул. Юк, дип әйтеп булмайды, барыгы да төп рольдә. Тамашасы килгәс, бәлки үзенең дусын, бәлки үзенең күршеһен, бәлки үзенең апаһын, агаен таныр һәм бәлки ул фикерләр менән тура килмәс, уның башындагы үзенең фикерләре, бәлки дә тура килер. Иң мөһиме, битараф калмаһын.
килергә тиеш. Әлбиттә, әлбиттә. Халык һүҙенә таянган спектакль. Әйе. Нисәлә башлана һәм күпме вакыт дәвам итә дип һорай Хәмит Дәүләтбаков. Бүген сәгать 7-лә башлана, 2 актта. Улар икеһе 2 актта спектакль. Бүген сәгать 7-лә беренче акт 1 сәгать, икенче акт 1 сәгать. Иртәгә инде ул 7 буын яшьтәр. Уныһында инде безнең шулай ук әйттем, яшьтәр Өфөлә йөргән яшьтәрдән йыган һәм дә йырдар яңгырайсак. Үзенчәлекле оркестр менән йырдар яңгырайсак. Ул йырдар Дәрвиш хан төркеменең, Инсан төркеменең, Алтынай Валитов төркеменең, уның йырдары, Артур Кабиров йырдары Кулланылган инде. кулланыла. Ана шул йырдар яңгырайсак. Минзәл Яхин йырдар яңгырайсак. Ниндидер тарих көтәргә кирәкме, тимәк, сюжет юк бунда. Менә кып-кызыл буй менән фломастер менән һызылган сюжет ул тиклем юк. Ләкин ана шул монологтар аша, менә ошо әйткән һүзләр аша ул сюжет күренә. Һәм һин күз менән күрмәйң, менә башындагы теге урысча әйтмешләр подсознание уровенендә ана шул һин сюжетты тотасакын һәм күрәсәкен. Күз алдына килтергән. Ягъни актердар һезгә улар кебек йөреп 8-10 сәгать буе һәр кеше белән һөйләшүдән азат итеп, тос иң мөһим фикерен генә яңгырарга мөмкинлек бирә ишетергә. Дөрес. Мин шулай дип уйлап утырам, бүген драма театрының залында башласа йылайырдар булырга тиеш. Бәлки Руслан әйтмештәй, үзегезнең танышыгызды, туганыгызды танырыгыз. Әйткәндә үзләренә алып барып күрһәтергә уйламайсызмы? Ундай фикерләр бар, Алла буйырһа, ул спектакльдә Йылайыр районында ла алып барып күрһәтергә. Минеңсә, халык менән туранан-тура эшләгән һәм халык тыналышын тоерга теләгән җитәкчеләр килергә тиеш бында. Дөрес. Чөнки яшьтәрнең дә фикере бар, өлкән һәм урта буын кешеләрнең дә фикерләре яңгыраясак, әйтер һүзләре буласак. Шуңа күрә рәхим итегез, җитәкчеләр. Мине кайтарып бирмә. Бүген җитәкчеләр. Руслан, килгәнегез өчен рәхмәт. Премьера спектаклендә осрашырбыз, без юлдашлар әлбәттә барасакбыз. Һезне лә сакрабыз, хөрмәтле тамашачылар. Бүген Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театрының бәләкәй залында вербатим спектакль. Рәхим итегез, барыгызны ла көтәбез. Шулай ук иртәгә лә. Әйе.